Elhamdülillah. Elhamdülillahi'llezî hedâne lil-imân ve'l-İslâm ve cealena min ümmeti Muhammedin aleyhi's-salâtu ve's-selâm ve faddala yevme'l-cumu'a ala sâiril eyyâm. Безне иманга һәм исламга һидаять кылган, безнең калебләребезне иман нуры белән нурландырган, безне ислам нигъмәте белән нигъмәтләндергән Хак Хәбибе илчесе Расүле, сөеклеләрнең сөеклесе пәйгамбәребез Мухәммәд Мостафа салләллаһу тәгалә аләйһи вә сәлләм хәзрәтләренең өммәтеннән кылган Раббыбыз Аллаһка хәмду сәналәребез булсын. Әлхәмдүлилләһилләзи фәддәлә яумәл җумуа галә саирил әйям. Җомга көнен башка атна көннәренә карата фәзыйләтле өстен әйләгән Раббыбыз Аллаһка хәмду сәналәребез һәр күркәм мактау-олуглауларыбыз булсын. Әлхәмдүлилләһилләзи бәлләгәнә шәһрә Рамадан. Рамазан аена безне ирештергән, җиткезгән, яшәткән Раббыбыз Аллаһка хәмду сәналәребез һәр күркәм мактау-олуглауларыбыз булсын. Әлхәмдүлилләһилләзи әкрәмәнә бисыями шәһре Рамадан. Рамазан аеның рузасы белән безне хөрмәтләгән Раббыбыз Аллаһка хәмду сәналәребез һәр күркәм мактау-олуглауларыбыз булсын. Әлхәмдүлилләһилләзи фәрада аләйнә ссыям литәрбияти нуфуси вәл әбдан. Нәфесләребезне, җан-күңелләребезне, тәннәребезне тәрбияләвебез өчен безгә руза гыйбадәтен фарыз кылган Аллаһ Раббыбызга хәмду сәналәребез һәр күркәм мактау-олуглауларыбыз булсын. Вәссалату вәссәламу аля расулихи вә хәбибихи Мухәммәдинилләзи бәлләгә ррисалә вә әддәл әманә вә насаһа лил уммә вә җаһәдә филләһи хакка җиһадихи хәттә атаһул якыйн. Аллаһы Тәгалә каршында пәйгамбәрлек вазыйфасын, нубуват, рисаләт, хезмәтен, илчелек эшләрен үтәгән, олы дин аманәтен тапшырган, Аллаһның тәгълиматын ирештергән вакытта бер хәрефне өстәмәгән, киметмәгән, яшермәгән, үзгәрмәг, үзгәртмәгән, Аллаһ риза булган хәлләрдә бу вазыйфаларын үтәгән һәм дә Аллаһның сүзе өстен булсын өчен, литәкуну кәлимәтуллаһи һиял-улья, чын көрәшүләр белән көрәшкән, аңа үлем ирешкәнгә кадәр, сөеклеләрнең сөеклесе, хөрмәтлеләрнең хөрмәтлесе, табибул кулуб, калебләребезнең, яралы йөрәкләребезнең табибы, дәвалаучысы, җаннарыбызның, күңелләребезнең шатлыгы, сөенече, киңәнече, күзләребезнең нуры, башларыбызның таҗы, кыямәт көнендә олы шәфаатчыбыз, Расул Әкрам Мухәммәд Мостафа салләллаһу тәгалә алейһи вә сәлләм хәзрәтләренә хәер-дога сәламләребез, өммәтим дигән күңелләребездән туктаусыз даими салават-и шәрифәләребез ирешсә иде. Вә аля алихи вә асхабихи алләзина амәнү бихи фәаззәруһу вә насаруһу вәттәбәу нурәлләзи унзилә мәәһәл Куръәнәл кәрим фәналу сәгадәтә дөньяһум вә ухраһум вә кәну минәл муттәкыйн вә аля мән тәбиәһум биихсанин илә яумиддин. Шулай ук аңа иман китергән, ышанган, аны куәтләндергән, аңа ярдәм иткән, авыр һәм җиңел сәгатьләрдә аның белән бергә булган һәм аңа Раббысы тарафыннан якты нур итеп иңдерелгән Коръәнгә ияргән, Раббыларына тәкъвалык кылган, Аллаһ Раббысына дус булып яшәгән, кушканнарын үтәп, тыйганыннан тыелган һәм дөнья-ахирәтнең бәхет-сәгадәтенә ирешкән сөекле пәйгамбәребез Мухәммәд аләйһиссәламнең әһлүл-бәйтларына, өй әһелләренә, әсхабул-кирам хәзрәтләренә, барча хөрмәтле сахабаларына һәм кыямәт көненә кадәр аларга ихсан белән һәртөрле изгелектә ияргән бәндәләргә дә хәер-дога-сәламләребез, иң изге теләкләребез ирешсен. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Şehadet, guahlık, tanıklık kılan. Allah'tan başka ilah yok, ma'bud bil hak yok. Rabbimiz bar, bir anın şeriki, misalı, okşaşı, tindeşi yok. Hem şehadet, guahlık, tanıklık kılan, tahkik, çınlıkta, dürüstlükte, Мухәммәд салләллаһу галәйһи вә сәлләм ул Аллаһның колы, бәндәсе, расүле, илчесе икәнлегенә, аңа янәдән дә Раббыбыз Аллаһның хәер-дуасы һәм сәламе булсын. Усыйкум гыйбадаллаһ вә ияя әүвәлән биттәкъваллаһ фәттәкуһу вә атыйгуһ инналлаһа мә'әлләзинә иттәкау вәлләзинә һум мухсинун. И Аллаһның коллары, бәндәләре! Әүвәл үземне һәм сезне дә васыять кыламын, чакырамын тәкъвалыкка. Аллаһы Тәгаләгә тәкъва булыгыз, итаать кылыгыз, буйсыныгыз. Чөнки дөреслектә Ул Үзенә тәкъвалык кылучылар һәм ихсан изгелек итүчеләр белән бергәдер. Һәм Мубарәк Китабында әйтә, Әстәгыйзу билләһ, Йә әййүһәлләзинә әмәнүттәкуллаһа хакка тукатиһ вә лә тәмутуннә илля вә әнтум муслимун, И иман китергән бәндәләр! Бу Аллаһның хитабы, мөрәҗәгате. Аллаһ Раббыгызга чын тәкъвалык кылу белән тәкъвалык кылыгыз һәм үлә күрмәгез, мөселман булмыйнчы. Ягъни мөселман булып, җан тәслим кылырга Аллаһ Раббыбыз безгә боера диде. Бу аять-и кәримәдә Аллаһ Раббул-Иззә нида кыла, мөрәҗәгать итә иманлы бәндәләргә. Исмаил Хаккы Бурсави хәзрәтләренең Рухул-Бәян мугътәбәр тәфсирендә ул шулай ачыклама, тәфсир бирә, Йа әйюһәлләзинә әмәнү, Га, шул нидага, шул хитабка. Җәгъфәрус-Садик һәм Хәсәнуль-Басри, рәхмәтуллаһи аләйһимә хәзрәтләренең сүзләренә бинаэн, Аллаһы Тәгалә бу аять-и кәримә белән иманлы булуыбызга шәһадәт, гуаһлык, таныклык кыла. Икенчедән, бу аять-и кәримәдән Аллаһның әмере, фәрманы, боерыгы я тыюы бар. Аллаһы Тәгалә бу аятьтә әйтә, Аллаһ Тәгаләгә чын тәкъвалык кылу белән тәкъвалык кылыгыз. Ә нәрсә ул була тәкъвалык? Али кәррамал Али кәррамаллаһу ваҗһаһу хәзрәтләре шулай ачыклый, шулай бәян кыла. Ул әйтә, Әт-тәкъва һияль хауфу минәл җәлил. Тәкъвалык ул бөек, олуг булган Аллаһы Тәгаләдән курку. Вәл амәлү битәнзил Аллаһы Тәгалә индергән нәрсә белән, Коръән Кәрим белән гамәл кылу. Вә риза бил калил, дөнья эшләрендә азга риза бул. Әл-кәнаа кәнзу ла юфни, чөнки канаат ул бетми торган хазинәдер. Пәйгамбәребез әйтә, Варда бимә касамаллаһу ләкә тәкун әгънән нас, Аллаһы Тәгалә сиңа нәрсә кыйсмәт итте икән, нәрсә бирде икән, өлешләде икән, шуңа разый бул, иң бай адәмнәрдән хисапланырсың. Азга риза бул. Әт-тәкъва һияль хауфу минәл җәлил, тәкъвалык, олы булган Аллаһтан курку. Вә рида бил калил, азга риза булу. Вәл амәлү бит тәнзил, Аллаһ Тәгалә индергән нәрсә белән гамәл кылу. Вә рида бил калил, азга риза булу. Вә исти'даду ли яумир рахил, рихләт көненә, үлем көненә, Аллаһ Тәгаләнең хузурына күченү көненә хәзер булу. Менә аят-и кәримәне дәвам итәбез, Аллаһ Раббул Иззәтә «Ва ла тамутунна илля ва антум муслимун». Дөньядан китә күрмәгез, үлә күрмәгез, җан тәслим кылмагыз мөселман булмыйча. Ягъни мөселман булып яшәү генә җитми, мөселман булып дөньядан китәргә кирәк. Һәм Али радыяллаһу анһу хәзрәтләренең тагын сүзләрен сезнең игътибарыгызга тәкъдим итәбез. Имам Кадый Байдави хәзрәтләре үзенең тәфсирендә яза, шулай ук Шәйхул-Ислам Хәмиди хәзрәтләренең Иткан тәфсирендә дә бу бар. Ул әйтә, Али радыяллаһу анһу, Тәмамун нигъмәти әл-мәүту аләл-ислам. Нигъмәтләрнең тәмам, төгәл, камил күренеше исламда үлүдер, мөселман булып дөньядан китүдер. Аллаһ Раббул Иззә Үзенең дусты булып яшәвебезне җөмләбезгә насыйп итсен. Әгәр әҗәлләребез җитсә, ягъни мөселман булып, Үзенең гүзәл колы Мухәммәд аләйһиссәламнең лаеклы өммәте буларак бу дөньядан күченүебезне, рихләт кылуыбызны җөмләбезгә насыйп итсен. Дин мөбиндә булган газиз кардәшләрем, бүген безнең сәййидул әйям, мөбарәк җомга көнебездер. Шәүвәл аебызның дүртенче көне, 1440 нчы һиҗри ел. Аллаһ Раббул Иззә бу көнгә ирештерде икән, бөтен әһел иман һәм әһел исламнарга, бөтен өммәтебезгә мөбарәк әйләсен. Аллаһ Раббул Иззә бу ибадәтнең сер-хикмәт нәтиҗәләренә, морадларына ирештерсен. Ике атна арасында булган гөнаһларыбызга бу ибадәтләребез кәффарәт булсын, өстәмә өч көнне гөнаһларыбызны да Раббыбыз кичерсен. Һәм халис калебләр белән, самими күңелләр белән бу ибадәтләрдән без өлешле булыйк. Дин мөбиндә булган газиз кардәшләрем, Изге Рамазан аебыз үтте. Сөекле пәйгамбәребез, алейһиссалату вәссәлам хәзрәтләре, Рәҗәб аеның һилален күргән вакытта дога кыла иде һәм әйтә иде, Аллаһумма барик ләнә фи Рәҗәбә вә Шәгъбан вә бәллигъна Рамадан. Я Рабби, Син безнең өчен Рәҗәб һәм Шәгъбан айларын мөбарәк ит һәм Рамазан аена ирештер. Һәм Сәлүфүс-Салих хәзрәтләре, Рамазаннан элек алты ай, ярты ел, сорала иделәр Аллаһы Тәгаләдән, Аллаһ Раббул Иззә бу мәгъсумул хайрга, изгелек фасылына ирештерсен. Рамазан аена ирешеп тә, уразалар, ибадәтләр кылып та, ярты ел Аллаһы Тәгаләдән сорала иде, Я Рабби, бу уразабызны, бу ибадәтләребезне кабул итсә иде. Изге Рамазан ае ислам динендә, аның тарихында, Мухәммәд алейһиссәламнең өммәтенең хаятында, тормышында мөһим урын тота. Чөнки бу айда Аллаһ Раббыбызның китабы Коръән Азыйм иңдерелде. Шәһру Рамадан әлләзи унзилә фихил Коръән, Рамазан ае шундый мөбарәк ай, ул айда Коръән иңдерелде. Һудәл линнәс, ул Коръән Кәрим кешеләрне һидаять кыла, тугры юлга сала. Вә бәйинәтин минәл һудә вәл фуркан, һәм һидаять юлын, тугры юлны аңлатучы, бәян кылучыдыр, ачыклаучыдыр, вәл фуркан, һәм хак белән батылны, хәләл белән харамны аеручыдыр. Изге Рамазан аенда сөекле пәйгамбәребезнең нубуват, рисаләт хезмәтләре башланды. Валлаһу я'ләму хәйсу яҗ'алу рисаләтүһ, Аллаһы Тәгалә кая рисаләтен урнаштырырга, кемне пәйгамбәр кылырга беләдер. 124 меңнән артык пәйгамбәр килде. Шулар арасында иң сөеклесен, иң гүзәлен, иң мәхәббәтлесен, иң фазыйләтлесен, зирвә, инсан камил, анардан югарырак кем дә күтәрә, күтәрәләлми, ирешәлми, Аллаһы Тәгалә азакка калдырды. Һәм бу изге Рамазан аенда пәйгамбәр вазифасы белән хөрмәтләнде. Пәйгамбәребез 40 яшенә ирешкәч, Җәбәлен-Нур, Хира мәгарәсендә Җибрил алейһиссәлам килеп, Коръәннең әүвәлге аяти кәримәләрен укыды. Икъра бисми раббикәлләзи халәк. Әүвәлге вәхи. Шул вәхи 23 ел дәвамында булды. Һәм дә изге Рамазан аенда, азиз кардәшләрем, бер кичә бар, кайсы мең айдан хәерлерәк, ул Кадер кичәсе. Һәм изге Рамазан аенда безнең өммәтебез кадими ибадәтне җанландыра, уразаны тота. Менә бу узды, бу айда без, Аллага шөкер, минәл фәҗр иләл мәгъриб, таң атудан алып, ахшамга кадәр уразада булдык, руза тоттык. Аннары җиңеллек белән Аллаһның нурлы йортында таравих намазларын укыдык. Анардан элек дуслык, шатлык, сөенеч белән тулы булган ифтар мәҗлесләренә дә катнаштык. Ифтар мәҗлесендә дә, Аллага шөкер, безнең җәмәгатебез, яше, карты, олы, кечесе, ире, хатыны хезмәт итте. 150 дән артык руза тотучы кардәшләребезгә хезмәтләрен Аллаһ Раббул Иззе кабул әйләсен. Һәм дә шулай ук сәхәр вакытында сәхәр ашларын ашадык. Коръән укыдык, зикердә булдык һәм башка эшләр эшләнде. Фитра садакалары бирелде һәм, Аллага шөкер, бәйрәм көненә дә җиттек. Бәйрәмгә килеп, мәчет белән мәгъриб арасында булган яше-карты, ире-хатыны, олы-кечесе, бае-фәкыйре белән ибадәтебезнең җимешен, җиләген, сәмарасын, нәтиҗәсен алыр өчен тупландык. Аллаһы Тәгалә ул нәрсәләрне дә кабул итсен. Рамазанның сер-хикмәтләре бик күп. Ләү я'ләмул ибад мә фи Рамадан ләтәмәннәт уммәти ән тәкүнә күллә сәнә Рамадан. Әгәр бәндәләр, коллар Рамазанның сер, хикмәт, маһиятен, мәгънасын аңлый торган, белсә иделәр, белә торган булса иделәр, минем өммәтем бөтен елның Рамазан булуын теләр иде. Мөхтәрәм җәмәгать, бу әйяме мәгъдудат, санаулы көннәрендә безгә фарыз кылынган ибадәт. Рамазанның көннәре санаулы, хаятыбызның, гомеребезнең көннәре дә шулай ук санаулы. Менә гомер тәкъвимебезнең, хаят тәкъвимебезнең бер Рамазаны тагын килеп китте. Бу мөбарәк көннәр безгә нәрсәләр калдырды? Без тиеш бит мухасәбә кылырга үзебезне. Хасабу кабля ан тухасибу. Умар радыяллаһу анһу әйтә, Сездән хисап сорагынчы, сез үзегездән хисап сорагыз. Мәүлана Җәлилетдин Руми хәзрәтләре әйтә, Муту кабля ан тамут. Ягъни үлгенче үлегез. Ягъни бездән хисап сорагынчы, без бу Рамазаннан соң үзебезне яхшы мухасәбә итеп, хәлебезне күздән үткәрергә тиешлебез. Бу Рамазан аенда безнең хәлләребез үзгәрдеме, гүзәлләштеме? Әхлагыбыз камилләштеме? Ноксаннарыбыз, ягъни яман булган әхлакларыбыздан без котылдыкмы? Гаиләбез, җәмәгатебез, дәүләтебез, өммәтебез каршында мәсьүлиятебез арттымы? Кайсы гүзәллекләребез артты? Ибадәтләрдә булган ноксаннарыбыз кимедеме? Ибадәтләребез камилләштеме? Без бу Рамазанда, Рамазан ае ул тәкъва мәктәбе, тәкъвалык мәктәбендә нинди дәресләр алдык, нинди ибарәтләр алдык, нинди хикмәт серләргә ия булдык? Һәм бу Рамазанда алган бәрәкәт, фәиз, нур хаятыбызның калган көннәренә ничек ирештерергә, ирештерә, ирештерә алабызмы? Чөнки Рамазанда гына түгел Аллаһ вахид, ахад. Тормышыбызның, хаятыбызның калган айларында да Аллаһ теле бар һәм бер. Шуның өчен бу Рамазанда алган нур, хикмәт, бәрәкәттән файдаланыек, саклык йөриек, газиз кардәшләребез. Һәм дә яши торган аебызның исеме Шәввал ае. Беренче көн ул бәйрәм. Имам Абу Давуд хәзрәтләре һәм шулай ук башкаларының риваятендә Абу Һурайра радыяллаһу анһу әйтә, Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, Саума яума тасумун, вәл фитру яума туфтурун, вәл адха яума тудахун. Алар руза тоткан көннәрне сез руза тотыгыз, алар ифтар кылган вакытта сез ифтар кылыгыз, алар корбан бугазлаган вакытта сез дә корбан бугазлагыз. Менә шул бәйрәмнәребез ул бит ибадә җәмәгыя, ягъни җәмәгать белән кылына торган ибадәт. Кеше үз-үзен бәйрәм белән тәбрик итә алмый. Ничек бәйрәмнәребезне үткәрдек? Бу бәйрәмнәрдә без ничә кешегә садака бирдек? Я намазда гына ике рәкәгать укыдык да, шуның белән бәйрәмебез тәмамланды. Ничә мескен, фәкыйрьләргә, ятим, тол бичәләргә, мохтаҗларга без ничә садака, күпме садака бирдек? Мохтаҗларны, ялгызларны, аҗизларны ничәсен без зиярәт иттек? Аларга ярдәм кулын суздыкмы? Үзе, үзебездә, йортыбызда кунаклар булдымы? Бу бәйрәмләшү. Сөекле пәйгамбәребез хадис кудусины китерә. Муаз ибн Җәбәл радиаллаһу анһу риваять итә, Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, Инна Аллаһ азза ва җәллә якул, Аллаһ Тәгалә бөек әйтте, Ваҗабат мәхәббәти, минем мәхәббәтем ваҗиб тиешле булды. Кем өчен? Лил мутахаббина фи, минем өчен бер-бересен сөйгән. Ва мутаҗалисина фи, минем өчен бер җиргә тупланып мәҗлестәш булганнарга. Вәлмүтәзәвирина, бер-бересен зиярәт иткән һәм бер-бересенә юмартлыча инфак иткән кешеләргә минем мәхәббәтем ваҗиб булды. Без юмартлык күрсәттекме бәйрәмдә? Әгънәүһүм ани-суали фи һазал яум, сез мескеннәрне, мохтаҗларны, фәкыйрьләрне бу бәйрәм көннәрендә келәнүдән, соранудан моңсыз кылыгыз. Йортыбызга ничә кунак килде. Лә хайра фи мән лә юдыйф, кунакчыллык күрсәтмәгән, мөсафирпәрвәрлек күрсәтмәгән кешедә бер хайр юк, дип пәйгамбәребез әйтә. Без ничә кешене, дустыбызны өебезгә каршы алдык. Ничә туганыбызга барып хәлләрен белдек, бүләкләр бирдек. Бәйрәм бит ул туплану, кардәшлек, тәһадау, тәһабу, бүләкләшегез, мәхәббәтегез артыр. Бер көн Али кәррамәллаһу вәҗһәү, имам Газали хәзрәтләре Ихья Улумуддин китабында яза, утырган елый, күзләреннән яшьләр ага. Һәм аннан анаргадан сорыйлар, ник елыйсыз сез? Ул әйтә, бер атна минем аиләмә, минем өемә кунак килгәне юк. Мин уйлыйм, Аллаһ Тәгалә миңа ачуланды. То есть, вот неделю меня не посещали гости, гости не, приход, гости не приходили. Я думаю, что Аллах на меня разгневался. Ә бу бәйрәм көннәрендә ничә кеше безгә кунак килде? Ничә кунакка без мөселман кардәшебезгә сөфрәләребезне, ач яулыкларыбызны ачтык? Бу мухасаба була, азиз кардәшләр. Бу бәйрәмнәребезне җанландырыйк.